fikir бар бит инде киң таралган. Татар мәдәниятының ике юнәлеше булган. Берсе Тукай юнәлеше, икенчесе Дәрдемәнд юнәлеше. Һәм ниндидер сәбәпләр аркасында татар халкы Тукай юлы белән киткән. Дәрдемәнд юлы белән китмәгән. Һәм безгә кызык булды, нәрсә югалтканбыз икәнбез. Шуны кире кайтып карарга, өйрәнеп карарга, чөнки ихлас кына әйткәндә мәктәптә Дәрдемәндне өйрәтмәделәр. Аннан соң инде бию мәктәбенә киткәч, анда гомумән татар әдәбияты инде бик өстен генә булды. Шуңа күрә бу безгә әлбәттә беренче чиратта бу сәбәп, Дәрдемәндне өйрәнергә сәбәп бу спектакль. Туфан өчен, минем өчен, Марсель өчен, Илмир өчен, барыбыз өчен дә. Бу ниндидер бер сылтау, тагы бер кат өйрәнеп карарга. Biz менә галимнәр белән күрештек. Кызыкай бер 59 елдагы чыккан анда мәҗмугада ассызыклар, анда 3-4 сүзнең татарчадан татарчага тәрҗемәсе инде. Менә соңгы вакытта чыккан җыентыкларда инде ул ассызыкларда сүзләр саны арта. Димәк, без менә 50 ел эчендә уже 50 ел элек 3 кенә сүз аңлашылмаган булса бер шигырьдә. Хәзер инде 6-7 сүз аңлашылмый. Кызык. Тагы 50 елдан соң инде яңа бөтенләй шигырьне тәрҗемә итәргә кирәк булачак тулысынча. Татарчадан татарчага. Татар теле булса инде 50 елдан соң. Вот бәлки телнең бетүенең бер сәбәбе дә шулдыр. Теге ничектер җиңелрәк, без һаман җиңелрәк юл белән барабыз, һаман җиңелрәк юл сайлыйбыз һәм шулай тел фәкыйрьләнә бара, зәгыйфләнә бара, үзенең эчке көчен югалта бара. Ниндидер тирән фикерләр әйтә алмый башлыйбыз ул телдә. Шуңа күрә башка тел белән куллану җайлырак була инде. Ниндидер фәлсәфи темага сөйләшкәндә, сәнгать, театр темасына сөйләшкәндә рус теленә күчү яки инглизчәгә күчү бәлки җайлырактыр да. Гәрчә менә Дәрдемәнднең шигъриятендә бик катлаулы темалар күтәрелә, катлаулы понятиялар, төшенчәләр бар, фәлсәфи. Минемчә инде Дәрдемәнд ул шундый икенче шагыйрьләрдән, безнең татар шагыйрьләрдән бик аерылып тора. Чөнки ул үзенә мин шагыйрь дип исәлгә утырып шигырьләр язмады. Менә ул человек дела, да, вот дип атыйлар аны. Шуңа күрә ул татарның концепцияларын язмыйча, шул ничек күрә, шулай эшләде. Татар мәктәпләрен ачты, больницалар, хастаханәләр, төрле талантлы яшь кешеләрне дә ул чит илләргә укырга җибәргән иде. Шундый әйберләр эшләп, инде татар милләтне саклап, аның төрле журналлар да чыгарып, инде яшь шагыйрьләрне дә менә аларга булышып, инде акчалар түләп, теге татар милләте яшәсен, аның фикер рәвеше дә үзгәрсен дип, ул менә шундый кеше булган иде. Шуңа күрә аның поэзиясе дә бик катлаулы, бик үзенчәлекле, чөнки ул менә хәзерге вакытта килгәндә инде ул Йосиф Бродскийга ошаган. Шигырьләре аның бик тыгыз, аның фикерләре бик, бу тыгызлыкта инде фикер бик зур. Ул бернинди дә ситуацияләрдә эшләми, теге шигырьләрдә, күбесенчә шигырьләрдә разворачивается какой-то сюжет, любовный сюжет или какой-то другой сюжет. У него этого сюжета нет, у него есть четко кристаллизованная мысль. И вот он эту мысль доносит как удары. Вот, мәсәлән, ата-ана йорты өчен булса, мең җаным фида, туган үскән җирем өчен соңгы тамчы каны фида дип.
bir яктан ул бик прогрессив үз вакытына бит инде, ул бик алга бара торган, бик заманча фикер йөртә торган кеше. Шулай ук шул яктан ук ул, икенче яктан ук ул милли темаларга бик көчле карый торган, бик шундый милләтче дип әйтерлек мин аны, чөнки ул текстларда турыдан-туры татарлык турында бик турыдан-туры дип әйтеп куя, көчле әйтеп куя. Шуңа күрә музыка ягыннан мин шулай ук ниндидер теге фольклоризмга кирип китмәдем мин. Мин заманча музыка яздым.
воспринимает ее на том уровне, на котором находится, на тех образах, на которых он воспитан. Поэтому я конечно, понимал, что у людей, воспитанных на христианской идеологии, мифологии, воспитании, он, конечно, будет ассоциироваться с образом Христа. Но у меня ассоциируется с этим образом. Он с образом жертвенности, потому что один из главных стихов Фердинанда — это корабль, где говорится о том, что он приносит себя в жертву этому миру, этому времени, потому что это время требует жертвы, и вот я приношу себя этому миру в жертву. Вот так он говорится в стихе. Поэтому это наша, наверное, такая идея, мой образ нашего. Вот. Нам также очень важно было, что у нас есть контртенор Рустам Еваев. Мы очень благодарны, что он согласился из Москвы приехать спеть, помочь нам. Это большая удача, потому что без него бы этот спектакль просто не состоялся. Почему именно контртенор? Потому что во времена Тугая, во времена Фердинанда существовал очень знаменитый контртенор, который, к сожалению, нами сейчас он забыт. И вот этот уникальный голос хотелось бы, чтобы мы не повторяли тех ошибок, которые совершили 100 лет назад, и не забывали наших талантливых людей, и поэтому мы пытаемся их собрать с разных городов, с разных стран. Артистinin şıklarından alıp birinci kurs onun yerine, onun filminde, lakin ne şu anlatmamda, lakin 5. minutdan 6. minutdan indi akıldığını nereye koyamıyorsun, onun filmi nereye koyamıyorsun, konuda koyamıyorsun. Только onun bütününe, gözüne koyup başlıyorsun. Hem şu şekilde saat boyu onun bütününe, gözüne koyuyorsun. Hem onun kişilikten seslerin. Bunun şeklini mesela Hadi Tamaşaşı olarak kabul ettim. Benim şu artistin bütün kıyafetim, özümün canım bildim, benim necam şu an yaşayıp durmuşlar. Biz de bundan gideriz, biz de izleyeriz, biz de suluşarız, uğraşırız. Biz de koysa bir momentten tuktalıp kalırız. Krayda, yani bu inşallah Mayroşak suratına olarak Хамсаде Крайда Эфирбура, Харагазыш, музыкада просотишен. Мен üzümün әлбәттә кызганды, мурасында дәртләрне калып килмәгән өчен. Олайда үз кысаларына нәрсә әйтергә теләгәнебезне оларын кешенең яки нидер баратын башта караңгыдан йокыдама барып онлары уяну фидатар каракларды bakıtını görmüşler ona fanilerini kurbanı doğru anlaşmayla dik suratla uzun ayda şöyle kızlanan şiirlerini okup giymeyen için siz bunu kadar tamaşa içinde programma uyarısız tuzlukletini dizinlemesi kuzluk şiirleri menimcha kapitan sherak murakkab olmadi bu sizning tomosha dik zo'rada fikringizda ijod qiladi san'atga zo'rada mana shunday dik zo'r xizmat qo'yilgan tomosha qiladi men balki yoshim shunday yashayotganlikdan anglab toptirmayotganlari bordir bek zo'r rahmat bek talantlı kollektiv kişi hem şu an gelecekte de şimdi borçlar daimi revette devam edilsin. Rahmet. Всем спасибо за ваше мнение, мы очень рады были вас видеть, до новых встреч.